Бүгін біз Бейіктау районына аяқ бастық. Ауыл Пати Бейіктауда. Менә күрәсезме, минем артта Ленин бабай һәйкәле. Ул бик сирәк районнардагыны Ленин бабайга куелган һәйкәлләр сакланып калды. Ә менә читтәрәк безнең мәчет. Димәк, безне Бейектауда бүген бик кызыклы чаралар көтә, бик күп кызыклы шәхесләр белән без бүген аралашырга җыендык. Бейектауның тагы бер истәлекле урынына аяк бастык. Белүемчә, менә монда зур бәйрәмнәр уза һәм нинди бәйрәмнәр икәнен Гөлшәшә ханымнан беләчәкбез. Безнең бу күптән генә түгел төзелгән заказание паркы. Без инде монда сабан туйлар, республика көннәрен үткәреп үтәбез. Менә монда матур гына милли йортлар күрәмме? Без сабан туй вакытында бер йортта татарларның элек ничек яшәгәнен күрсәтәбез, икенчесендә урыс халкының яшәгәнен, торганын күрсәтәбез. Безнең бит Бейектауда татарлар гына түгел, төрле милләт вәкилләре дус тату яши. Менә бәйрәмнәрне дә шулай бергә үткәрәсез. Әлбәттә, бергә үткәреп, бергә бәйрәм итәбез. Гөлшәшә ханым, менә Бейектауда бит әле башка истәлекле урыннар да бар. Хәзер кайда барачакбыз? Әлбәттә бар, без хәзер сезнең белән Иске Казан заповеднигына юл тотабыз. Әйдәгез, киттек безнең белән. Без бүген сезнең белән Иске Казан дәүләт музей тыйылганда. Ул оештырылды 1992 елда, 14 апрельдә. Музейдан башка безнең бар Иске Казан шәһәрлеге, Русурмат шәһәрлеге һәм җырак түгел монда Гайшабик авылы бар. Ул безнең объектка керми инде, әмма ләкин без изгеләр орнына барганда шул авыл аркылы киләбез. 2010 елда безнең крепость төзелә территорияда. Аны инде Лотфулан Русланович Шәфигуллин безнең спонсор төзеде. Иске Казан турында тарих бик кызыклы инде ул. Бүгенге көндә нокта аның тарихына куелмаган казу эшләре кирәктер дип беләбез. Раул Габдрахманович Фахруддинов 1970-1980 елларда монда казу эшләре алып барды. Һәм менә бу безнең экспозиция инде күбесе аның казу эшләрендә табылган әйберләр белән төзелде. Аның әйтәсе килә инде бәлки иске башта булган Иске Казан. Икенче тарихчылар инде бәлки безнең Иске Казан и хәзерге Казан алар параллель шәһәрләр булган. Бәлки Иске Казан булган дип әйтәсе килә инде аларның. Монда безнең экспозиция 12 гасырдан башлап 1550 елга кадәр табылган әйберләр. Бик кызыклы күреп торасыз монда кабер ташы. Русурмат зиратында табылган 1281 елгы кабер ташы. Һәм инде башка әйберләрне карасагыз, алар инде шул 12 гасырдан башлап, шул 16 гасыр әйберләре. Алар арасында инде бик уникаль экспонатлар бар дип әйтәбез. Иң беренче әйтәсе килә инде. Бездә табылмаган синнәр казаны, аннары көзге, балта, мамонт теше, 14 гасыр сызгыра торган туп һәм башка бик күп әйберләр. Һәрбер әйбер ул тарих өчен ул кадерле, ул дәлилли. Менә шундый әйберләр ясаганнар, шуның белән кулланганнар шул вакытта булган. Узган ел 18400 кеше без кабул иттек музейда. Ә бит әле тагын бик күп кешеләр бара изге урыннарга. Бездә монда изгеләр урыны бар, Гайшабикә чишмәсе, Мулла Хаҗи чишмәләре. Менә шунда кеше бик күп килә. Яндагы кеше анда баргач, безгә дә керәләр алар. Менә Иске Казан турында бик күп рәваятләр сакланып калган бүген. Аларда күбесендә ике исем чагыла. Алимбек белән Алтынбек. Имештер, Алимбек белән Алтынбек Абдулла ханның малайлары Болгрны җимергәч монда киләләр, монда шәһәр салалар һәм ул инде Иске Казан дип атала. Ничен Иске Казан дип җиртәбез аны без хәзер? Чөнки менә бу шәһәр, Казан шәһәре күчеп киткәч, хәзерге Казанга без иске булып калабыз. Шуңа күрә дип уйлыйбыз инде безнең исем Иске Казан дип йөртелә. Менә шул ике малайның Абдулла ханның инде Алимбек белән Алтынбек була Гайшабикә дигән апалары бар. Повестья несгораемой царевны диләр инде. Утта янмаган кыз турында риваять. Анда языла инде имештер
менә ул исән кала булгырда, һәм ул килә монда абыйлар янына, Иске Казан шәһәренә. Һәм кияүгә чыга Мулла Хаҗи дигән кешегә. Мулла Хаҗи гаскәр башлыгы була дип риваятләрдә языла. Һәм инде менә Гайша бикә авылы, шуның исемен җырта бүгенге көндә. Ә кешеләр инде килә шул Мулла Хаҗи чишмәсенә, шул чишмә Мулла Хаҗи исемен җырта. Һәм Гайша бикә чишмәсенә. Гайша бикә чишмәсе ул Гайша бикә авылыннан ерак түгел. Сез менә авылны ял итү урыны дип кенә кабул итә торгансыздыр. Ну, һәр хәлдә күпләрегез шулай эшли. Ләкин ул авыл авыр хезмәт. Менә мин авыл кызы, һәм мин инде бик яшь кеше түгел, әмма ләкин менә мондый чалгыны беренче тапкыр күрәм. Менә монда миңа музей хезмәткәрләре әйтә, бу кара бодай чаба торган чалгы икән. Менә шулай чабасың, шундук җыеп бара. Аннары тагы бер нәрсә әйтеп китәсем килә. Элек безнең авылларда менә шулай киенгәннәр. Күрәсезме? Чабата булган аякта. Ир-атта да һәм хатын-кызда да. Һәм менә татар хатын-кызлары тыйнак, алар күлмәк астыннан ыштан кигәннәр. Бу инде кырга бара торган безнең эшчеләребез. Ә хәзер аякта кызларның менә шушындый матур читек. Чөнки без кырга эшкә бармыйбыз. Biz хәзер авылны шәһәр халкына һәм яшьләргә матур яктан гына күрсәтергә тырышабыз, әлмә ләкин алдан әйткәнемчә, авыл әле ул зур физик хезмәт. Менә монда шуны дәлилләп безнең элеккеге бабайларыбызның нәрсәләр тотып эшләгәне күз алдына тора. Безнең әбиләребез, әниләребез элек-электән кул эшләренә бик оста булганнар. Менә безнең музей экспонаты булып Тукый торган стан бар. Без аны 1995 елда этнография экспедиция вакытында Күллек Кеме авылыннан Әтнә районынан алып кайттык. Без сезнең белән бүген Урта Алат мәдәният йорты бинасында татар калфагына мастер-класс үткәрәчәкбез. Мин үзем Урта Алат авылында туып үстем һәм инде мәдәният йортында эшлим. Түбәтәй эшләр өчен үзебез яраткан төстә тукыма алабыз. Тукымага размерлары буенча лекал төшерәбез. Карарак тукымага сабын яки бур белән, ә инде ак материалга карандаш, ручка, фломастер ансы ничек кемгә җайлы булып чыга инде. Хәзер инәләр белән теркәп чыгабыз. Арасын бик дәүдә, кичкенә дә калдырмыйча. Түбәтәйләрне бархат тукымадан ясасаң, ул матуррак та, зауырак та булып чыга. Һәм инде без менә булай итеп электрик чыгып бетергәннән соң, biz моны түбәтәй размеры буенча машинка белән йөртеп чыгабыз. Припуск дип атала инде ул, 0,5 припуск калдырып, артыгын кисәм дә, кырый-кырыйларын алам. Шулай без моны кисеп бетергәннән соң, ички ягын чыгарабыз. Һәм инде ички ягын чыгарып бетергәннән соң, скатерть от приборы дип атала. Шундый менә пластик төрле фасонга керә торган пластик туклаган инде. Обязательно пластикларның очларын түгәрәклибез. Тыкканнан соң очлары чыгып тормасын өчен. Менә шулай итеп әйләндереп тегеп бетергәннән соң, төрле узор сайлыйбыз. Утук белән бастырып, ул на клеевой основе, утук белән бастырып, кәләләп куябыз. Түгәрәкне әзерлибез. Хәзер безгә моны мәгълүм итеп тоташтырасы. Була, потайной шов белән без моны тегеп чыгабыз. Хәзер инде монда полностью ручная работа китә. Безнең мәдәният йортында Мирас фольклор ансамбле эшләп килә. Безнең монда инде апайларыбыз, абыйларыбыз 55-тән алып әлегә 70 яшькә хәтлек. Без алар белән инде төрле биюләр, җырлар өйрәнәбез. Безнең баянчы абыйларыбыз бар, 2 баянчы абыйбыз бар. Шулар белән конкурсларда катнашабыз. Балкыш фестивалендә барып кайттык менә бу елны Арчага. Мариларга хәтлек конкурска барганыбыз бар. Хәзер инде менә мин тоташтырганнан соң түгәрәк белән
основаны жыям. Аны жыганчы мин инелер белән теркәп чыгам. Багыш вакытны ала торган эш. Менә без түбәтәйне җыеп бетердек, һәм инде тегә башлыйбыз. Түбәтәйне шул кылып. Әмма шайтı безнең түбәтәйбез әзер. Һәм инде түбәтәйне башка уңайлы киер өчен без менә шундый фетрдан резинкага ниләр, җайламалар уйлап таптык. Аңа инде яки заколка, невидимка, я ободок куеп, башка киеп була инде. Әле менә яңа гына Крымда үткән конкурста кул эшләре арасында лауреат первой степени алып кайттык. Анда менә түбәтәйләрне тәкъдим иткән идек. Безнең Биектау Казаннан ерак түгел, шуңа күрә безгә кунакка килегез. Без сезне менә шундый матур кул эшләренә өйрәтербез. Безнең татарлар каюлы читекләр бик оста эшләгәннәр. Һәм инде менә бу станок ул арчадан безгә килде. Менә шундый станокта утырып, хатын-кызлар бик матур каюлы читекләр чиккәннәр. Менә мозаичный шов диләр аны. Биектау районында, Мульме авылында бик зур артель булган, һәм анда читекләр һәм башка әйберләр ясаганнар. Бу кул эше. Аны машина ясамаган, кул белән эшләнгән. Менә шундый станокларда эшләгәннәр аны. Biz Yəməşirmə avuluna ayaq bastıq. Yəməşirmə ул Strausslar firması bilən don tuta. Әлеге firmanın xujası Ғабдил Әхмәт әфәнди янына килдек. Менә ни өчен шулай Strausslar үрчетергә булдыгыз? Төп укыган һөнәрем минем хайван табибы инде. Шуңа күрә мин хайваннар белән яратам, аларны аралашам. Шуңа күрә инде безнең башта бер яраланган аккыш безгә апкайтырга туры килде. Шуннан башланып китте инде. Ул аккыш үзе генә булмасын дип аңа үскәч иптәш алып кайтты, аннан матур үрдәкләр алып кайтты, аннан менә һаман шундый кышлар артка шинде. Шулай уйлады, киләчәктә инде аңа страус та өстәлде. Страуслар алып кайтканнан соң безгә килә башладылар халык. Аннан инде күрше районнарда менә верблюд фирмасы бар иде, анда да китәләр, Арчага баралар, шуйлар карыйбыз дип, буланнар карыйбыз дип. Инде шунда җирмәсенгә без бөтенесен безгә җыярга булдык. Хәзерге көндә безнең инде авыл зоопаркы дип әйтергә кирәк. Монда тавыклар 10 төрледән артык тавык бар, 5 төрле үрдәк бар. Менә монда инде утка ири, бронзовый инде утка дип атала инде ул. Килеп карагыз, тотып кара менә. Ул миңа сикермәсме? Тими менә. Томшыгы бик җылы җегетләр. Бик акыллы кешеләрне каршы алалар, икәү бергә каршы алалар Страус белән. Яна кәҗәбәтиләре. Ничә яшь аңар? Моңа әле 2 генә яшь малайга бу. 2 яшьлек малай менә бу. Сыер да бар, кәҗә дә бар, сарык та бар. Өстәмә тагын ишәк бар бездә, атлар бар инде, һәр хәлдә атсыз булмый. Сез үзегез шушы авылныкымы? Мин үзем төп чыгышым белән Саба районыннан, Бигәнәй дигән авылдан. Укып бетергәч инде менә ветеринар институтында бетергәчтен шушы авылга килеп эшли башладык. Главный ветврач, баш табиб булып инде ветеринар табиб булып башладык. Менә аннан 92 елдан инде мин менә бүгенге көндә хәзер шушы фермер хуҗалыгын алып барам. Белүемчә, Татарстаннан гына түгел, Россиянең башка төбәкләреннән дә туристлар килә дип беләм. Бик күп киләләр. Менә соңгы 4 елда бигрәк тә менә бу илдә бит инде бик киренкелекле хәзер заманнар, шуңа күрә чит илгә чыгулар тыелды бит инде. Ул теге бик куркыныч та кем әйтмешли. Шуңа күрә күп халык инде үзебезнең ил эчендә, Россия эчендә йөриләр бит инде күбесе. Шунлыктан безгә дәген киләләр. Күпчелеге аның 80% инде безнең үзебезнең республика кешеләре. Күрше өлкәләрдән килә, Марийдан киләләр, Киров өлкәсеннән киләләр, Самардан да килә бер тур фирма безнең белән эшли. 25 ләп тур фирма миңа кеше китерә. Калганнары инде безнең үзебезнең сайттан карап инде контактта бар, шулардан инде карап күбрәк киләләр, хәзер күбрәк интернетта утыралар бит инде, бөтен балалар да, алалар да 20 мең безгә кеше килә ел дәвамында. Безнең бу хуҗалыкта бөтен шушы хайваннарны 2 кеше карый. Өлгерәләр бөтенесенә дә. Булары гуанака дигән хайван, булар үзебездә бала чыгардылар.
Biz bunu Казан зоопаркынан алган идек кайчандыр. Менә булары як инде моның. Тоже балаларга күрсәтергә кирәк. Безнең бит төп әйбер монда нәрсәдә безнең төп шөгыль инде. Şu балалар күрсеннәр, белсеннәр. Бар төрле йорт хайваннарын бик күп балалар киләләр, беренче мәртәбә сыер күрәләр. Безне менә Анжела исемле безнең кыз, дия бу. Безне малай Максим исемле. Без алардан инде тагын кичкенә дия балалар булыр дип көтәбез инде. Булай гына ач дисәң гына үзен ача көтеп тора. Менә безне Анжела ансы булай бик ни матур итеп иреннәре белән ала. Ни өчен Максим ул? Потому чөнки без моны алдык. Читтән уже исеме кушылган иде, үзгәртмәдек. Алганда уже Максим иде. Читтән алып кайтканда. Кышкы суыкларга ничек алар? Булар инде хәзер менә кыйганнар ишеннәр хәшен үсә башлады. Әле бу тагында узыная бер 10 см буларның. Буларга 40 градус суыкта бер нинди йогынты ясамый. Ә менә страуслар, кара Африка тавыклар инде. Алар -20-га хәтле монда йөриләр. 20-дан арса температура түбәнәйсә, алар да чыкмыйлар гына просто урамга. Аларның не бар? Тишләре юк. Тавыкның шикелле көлүк. Зур тавык дип әйтегәндә менә. Менә бармакны бирсәң дә әле капмый. Бер нәрсә дә булмый дип әйтәсем килә менә. Тутып торырсыз аны шулай итеп, кат итеп. Менә бу каз үзенекен алмыйча китми ул. Шундай каз бу менә бу. Менә булары тегендә карадыгыз сез ата күркәне. Менә бу шуның иптәше инде. Ну балалары ул түгел, бу павлин балалары. Павлин йомыркасы куйдык та. Кыр үрдәкләре китмиләр алар, ел сайын монда бала чыгаралар ана. Австралия страусы. Менә бусы ак павлин инде. Тагын индийский павлиннар бар әле безнең. Буларын җәйкене менә матур итеп канатларын җәйләр шулай итеп бик күп алар бездә павлиннар. Безнең 3 яшькә хәтле буш, аннан инде теге инвалидларны бушка кертәбез, колясничларын инде 3 яшьтән узганнарга 200, олларга 250. Монда рыбалка безнең бар. Балык тоту шушы вкатной билетка керә. Булар малай белән кыз. Менә бу кояш чыкканда иртән килсәң, менә сәгать 4ләрдә, 3ләрдә шул хәтле матурлыктан сабай тәмрә малай. Булардан да инде без алмакчы булабыз үлчим алырга. Менә бусы серебристый фазан, менә серебристый. 5 төрле фазан бар монда. Менә монда кара аккош, ак аккош менә. Бу күл тоже безнең монда шишмә юк бернинди дигән. Без инде үзебезнең скважина шуннан су качайтабыз. Витаминнар бирәсезме аерым? Витамин өчен бирәбез. Карбыз аларда, виноград, кәбестәләр бунсыз булмый, бөтенсен кайтып торабыз. Дару бирмибез без менә шушындай әйберләр белән. Кишер, шигендер, шунда бөтен витамин. Вьетнамскийлар булар. Вьетнамский вислы брюхи дип атала. Курсаклары җиргә үстерелеп аларны. Менә бу безнең ярик малай, калганнары татарат инде менә бу. Исеме татарча түгел, конечно. Кичкенә тайлары моныкы. Соры төстә. Татарат нәрсәгә шулай татарат дип әйтәләр, алар инде теге шыдам. Кичкенә гәүдәле булса да җырак арага барала, күп ашарга, күп тиреп итми, гәүдә кичерәк булгачтан инде, ну шыдамлыгы белән инде. Шунда юк деват барганда бара инде, ну моны не шыдамрак и күп кирәк түгел ашатыр. Инде мин 92 елдан бирле фирма главалар алышынып тора. Рөстәм Нургалиев эшләп китте безнең Давидинде президенты безнең Биектау районында. Фермерлар белән аралашабыз, менә кайырлар инде бик зарланганнары бар, менә җирне бирми, тегеләй булай дип, менә минем теге бернинди мактанып әйтүләр түгел, ялганлап әйтүләр түгел. Бер глава белән дә конфликтка килгән юк. Менә безнең Рөстәм Галимуллин Госсовета депутат, ул монда бик еш буладыр, үзенең туганнарында, әниләрендә килгәне бар. Бу яңа главадагы Рафаричтагын тоже бик каты үстерү ягында. Туристлар китерик те менә музейны карап китте, музейда ремонт ясамакчы булабыз. Менә мәктәп төзүләр Ямәширмәдә яңа мәктәп, бик матур мәктәп, Казанда андый мәктәп юк. 80 балага монда авылда детсад бар безнең бу авылда. Бу авылда бүтән ниләр дә бар, мөмкинлекләр дә бар яшәр өчен. Татар авылларына иң зуры. Монда 1200 кешедән артык кеше яши, 370-ка якын хуҗалык бар. Bütün mümkünlükler var. Bir kibit var, dön kültürü var, avulda şiyeler degen ansambl var, laureat. Manda bir küp neler, talantlar avulda, konsertler koyuyorlar, tiyatrolar koyuyorlar. Avul gırlab yaşıyor. Yaşlar kala, kalıbına tügülerle. Manda yıl sayın bir ikişer yurt düzeyler, avul zoraya, üse. Bu öyle tıran avul gibi eti bulmuyor. Manda kişi nık tırmışta yaşıyor bu avulda. Balık elek iki türlüydü, şuka da var idi. Şuka yok, hazır karas degen balık kaldı.
Ну, 250 граммларын электрлер шүлдеулері бар. Біздің татар халқы қол эшләре белән генә түгел, рухи яктан да бик бай булганнар. Бай семьяларында дип әйтик инде, музыкаль инструментлар булган. Алар гармоннарда, пианиноларда, домбыраларда һәм башка курайларда, башка инструментларда уйнаганнар. Кичләрен җыелып, кичкенә генә концертлар биргәннәр үзара. Бу пианиноны без алып кайттык Тинчурин театрында, иске бинадан инде. Монда инде әйтәсе килә, уйнадылар Сара Садыкова, Салих Сайдашев һәм бик оста башка безнең күренекле шәхесләребез. Ул Германиядә эшләнгән 18 гасыр пианиносы. Иң зур тәвәккүше дөньяда ул Кара Африка тәвәккүше инде. Кыш булып санала, эш алмый, кыш булып санала. Менә бу шуның йомыркасы. Кило ярымнан 2 кило хәтле була. Biz 10 yıldan beri şөгыльләнәбез. 12 yılны bir тапкыр безнең булды кило 650 грамм. Уртача бу кило ярым булса 33 тәвәк йомыркасын алыштыра. 10 кешегә ашарга җитә бу. Йомырка сала башлыйлар булар май башында и октябрь ахырына хәтле. Салырга мөмкиннәр. Ну бөтенесе ашатудан тора, тәрбиядән тора. Бүген салсалар көн сайын салмыйлар, 2 көннән соң. Обычно салалар 3-нче көнне. Ну бар шундый әнкәләре көн сайын сала торганда, алар сирәк. Менә шул сезонга без 35 йомырка, 40 йомырка алып була инде. Берсе башаткан чиракта. Шушыннан. Аның кабыгы бик калын, менә 3 мм хәтле бар, 1 мм ярымнан. Шуның өстенә булай дип йомырка өстенә куйсаң, авырлык куйсаң, груз куйсаң, 65 килограмм күтәрә менә бу ши йомырка, сыры йомырка. Менә без инде сез алар 13 граммда йөри, маточный поголовье дип әйтәбез, уллар, әнкәләр. Менә бу аларның йомыркасы, менә безсе менә шундый була ул, темный, зеленый инде бу. Бу буялмаган, пасхальный да түгел бу, шундый натуральный безсе дагын, аның лакланмаганда ак төстә бу. Булар бөтенесе натураль йомыркалар. Безсе 750 грамм, 800 грамм. Булар йомырка сала башлыйлар февраль уртасында. Ни өчен? Чөнки аларда кыш бездә җәй. Булар минең Австралиянең көньяк өлешендә яшиләр. Йомырка сала башлар февраль уртасында, күп салмыйлар, 8-дән алып 12-гә хәтле йомырка. Менә шул 10 йомырканы алыр өчен аларны без 1 ел тотабыз. Шуңа күрә аларның йомыркалары кыйммәттә. Безсе дә 3000 йөри, безсе дә 3000-гә сатабыз. Без маллар аларга бер пардан 10 йомырка максимум 1 елга. Авыл Пати бүген Биектау районына сәяхәт кылды. Biz kün davamında sizge bik matur avullardan sujetlar күрсәттек. Yurt hayvanları gına түгел, моңарчы күз күрмәгән кош-кортларны да күрдегез. Киләчәктә дә Авыл Пати белән бергә калыгыз.